Нақ шулай. Hazır yeterlik akşa topladın da şırlıyı başladın. Dürüst. Hazır Burası yeterli. bu arada estradaga kilişlerde şunday tendensiya gözetiliyor mi? Bundan bir neçe yıllık istradaga kelip akşa işleyimiz deyip uylularıydı. Hazır kirisince akşa işleyler de şırlıyı başlıyor. Mene dürüst. Şağımlıyken evet. Бар инде мында бит инде акча эшләү генә түгел бит мында бит әле дуслар, туганнар, мында барса да бар инде, барса да кергән. Бу бит инде шушы еллар буена каядыр югалып тору, ул бер үзенә күрә бер тәҗрибә. Алу тәҗрибә алып, тәҗрибә туплап, мында бит инде булай гына килмисең, яңа җырлар эшләп, шушында радиога сезнең белән көлешеп, гапләшеп утыру иде просто гына түгел. Гülüs, нәрсә этәрде? Менә шушы 23 елдан соң менә булды, вакыты җитте дип нинди этәргәч сиздең? Беренчедән, минем бит инде ул хыял бар иде. Хыял күптәннән бар иде, әмма ләкин аның вакыты килмәгән булгандыр. Дип уйлыйм, һәр нәрсәнең үз вакыты бит инде. Хатын нәрсә диде? Йөрмәле баш катырып димәдеңме? Хатын минем хәрәҗбетем һәр вакытта да мин нәрсә генә эшләсәм дә, һәр вакытта да мине поддерживать итеп торды. Менә шушы алып бар өлкәсендә эшләгәндә дә, җыр өлкәсендә җыр сайлаганда да, һәм хәтта хәзерге көндә дә, хәзерге минутта да ул монда утыра. Күрәбез. Сине тыңлый күз яшьләрен сөртеп утыра. Дуслар, без birazга гына бүленеп торабыз, аннан соң дәвам итәбез.